Зәйдә урып җыю эшләренең кызган чагы, бирдә уракка 18 июльдә керешелде. Аграрийларга 14200 гектарда көзге бодай, 17000 гектарга якын арпа суктыру бурычы тора. Района авыл хезмәтчәннәре ишкал төстә басу кырышларына керештеләр. Районда барысы 51 комбайн эшли. Комбайннарның күбесе төрле маркадагы югары җитештерүчәнлекле. Аларда үз эшенең осталары булган тәҗрибәле комбайнчылар эшли. 29 июльгә игенчеләр барлык мәйданның 16%-ында ашлык җыеп алды инде. Зәйдә механизаторлар җир кешесенә игътибар, хөрмәт зур. Механизаторларга кызыксындыру чаралары каралган. Механизатор 2000 ярым тонна суктырган механизатор 50 мең, 3000 ярым тонна суктырган 70 мең, 3000 ярым 4000 ярым тонна суктырган механизатор 100 мең сум премия алачак. Урып җыю яхшы бара, техникалар көйле эшли, комбайнчыларның мул уңыштан кәефе күтәренке. Суктырылган мәйданнарда салам җыелып, присланып барыла, фермаларга кайтарыла. Хуҗалыкларда көзге чәчү өчен дә җир әзерләнә. Федераль пар җирләре куәтле техникалар белән эшкәртелә. Табигать шартлары сюрпризлар күрсәтмәсә, район уракны кыска вакытта югалтуларсыз тәмамлаячак. Резина Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.